тапшырыгыбызны башлап, барча тамашачыларыбызны да сәламлибез. Һәм экраннар алдына Иске Атлаш авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сайфетдинов Дамир Адылшавылын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Руфия Фатиховна, кызлары Динара тормыш иптәше Иван, Регина тормыш иптәше Дамир, оныгы Карина, кайнанасы Сания Саматовна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез 1968 елның 3 апрелендә Иске Атлаш авылында яшәп килүче Сайфетдиновлар гаиләсе, әтисе Адылша, әнисе Мәрьямның 7нче балалары булып, якты дөньяга аваз сала. Күп балалы, ишле гаиләдә кечкенәдән үк бердәмлеккә, олы күңелле булырга һәм хезмәт сөяргә өйрәнеп үсә. Авыл мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, 1986 елда Кишкемет шәһәрендә 2 ел буена намуслы килеш хәрби хезмәт үтәргә алына. Шуннан соң туган авылына әйләнеп кайта. Хезмәт юлынан да тракторист буларак башлап җибәрә. Нәкъ шул вакытта үзенең булачак гомер ярын мине ул очратты. Акыллы егеткә мин дә гашыйк булдым. Шуннан 1990 елның карлы-буранлы февраль айында гаиләбезне кырып җибәрдек. Татулыкта һәм мәхәббәттә 1 елдан соң көтеп алынган тәүге шәшкәбез, кызыбыз Динарабыз туды. Аннары 1998 елда гаиләбез сөенече, күзләребез шатлыгы булып, кечкенә кызыбыз Регинабыз да якты дөньяга аваз салды. Балалар үстергәндә авырлыклар күп очрады. Әмма гел дә бергә һәм бердәм булу сәбәпле без барысын да җиңеп килдек. Өлкән кызыбыз шәфкать туташы һөнәрен үзләштерде. Бүгенге көндә үз һөнәре буенча Тольяттида хезмәт сөрә. Кечкенә кызыбыз мин әнисе артыннан укытучы һөнәрен сайлап, бүгенге көндә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. Аллага шөкер, икесе дә инде үз гаиләләрен булдырдылар. 2015 елда без бәхетле әби-бабай буларак беренче оныгыбыз Каринаны да кулыбызга алдык. Хәзер сөекле безгә инде 7 яшь. Аллага шөкер, зарланыр өчен бер генә дә сәбәп юк. Киресенчә, Худайга рәхмәт әйтеп, шатланып яшәр мизгелләр җитте. Кадерле тормыш иптәшем, бик тырыш син. Авылда эш булмау сәбәпле ул Мәскәүгә вакытыга эшкә йөри. Кайткан сайын йорт хуҗалыкта да бар эшен булдыра. Без аны сагынып көтеп алабыз һәр вакыт. Яратканым, котлым сине юбилеең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә, тигез, озын гомер. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм, алтыным. Меңнәр арасында бердән-берем, синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин, сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын, хәзер инде гел син уемда. Кадерле киявем, мин дә сиңа карап тик сокланып горурланам. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаларың өчен бик кадерле әти, оныгың өчен яраткан бабакайда. Миңа килгәндә көн сайын Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланам. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомер язылсын акыллыбыз алда да. Субханаллах, машаллах, акыллы, тырыш, затлы, кадерле син барыбызга, шөкер, гаиләң дә артты. Бәхетләрең ашып торсын, саулыгың какшамасын, елларыңда кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Безнең өебезне ямлы, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген олы юбилее. Хөрмәтле әтиебез, яраткан бабакаем, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киң, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә, әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәйсең булганга, балам диеп üzülеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 55-ң тулганда. Хөрмәтле Дамир Адылшевич, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Һәм алдагы музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырып калабыз.
Yosh yolların ötkende sinetimin örnek Kengeshimde, sirdeşimde her şaktan aklı direk Yuvatasın ağır şakta bölüşesin şatlığım İretin görebilirge bu dünyanın oklığın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Mühim kişim yaşavımda sinul etiyim Her vakitta yanaşımda yaratkanım azizim Ömür birsin hıdaysin soluktan ayırmasın Parlap uçkan kanatlarga davullar koğulmasın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Kaderli gözlerinde bäxit nuru sibilsin Şatlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin İzgi tilek yüreğimde bu jırımda hislerim Mine bäxitlisin bulganıga uzak yaşetkeyim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemediğim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim benim Kaderlik işim benim Uzak yaşa